Илгәр. Илгәр. Что-то яңгырамый. Илгар. Аннары Илюха. Бу кигезгән вакытта резинкаларын тартып колакка җибәрәдер. Калган 3 сәгатьне миңа ничек тә булса елмаеп, халыкның күңелен күреп алып барырга туры килде. Ой, жылаттың, брат. Шуларга кирәк калкуырга гаиләңне, балаларың үсеп килә, аларга җылы бирә кирәк. Без татар культурасын үстергә тиеш. Нәрсәгә мин ичеп йөрткәнде җавап кайтарып торырга тиеш әйтәм миңа. Бу кешеләрне жәллим, алар бу дөньяда бер нәрсәгә дә ирешмәгән. Ишектән китмидергән, тәрәзәдән кер, тәрәзәдән китмидергән, чердактан кер. Иркә бул. Гафу итегез, мин сезнең теге әтигез булып, авызыгыздан сөт имзеп торырга тиеш түгел. Ойна, син күпме аласың? Мин 1000-ярымга, 2000гә барсам барам, бармасам юк. Минем ставка 3000, 4000 дип утыралар яшьләр хәзер. Менә бир китте. Опа, иллала, иллала, иллала. Илгәрәй бездә бүген кунакта җәмәгать. Тигенә белгән мәгълүматымны сезгә тапшырам. Казан егете, Казанда укыды. Казанда туды дисәк, булай дөресрәк була. Казанда туды, Казанда укыды, Казанда тормышын дәвам итә. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Шуның белән минем мәгълүматым тамам. Бетте, сөз бетте. Илназ Гәрәев. Мөмкин мин син бары тик Илгәрәй генә диячәк монда. Ярый. Мине күпчелек инде Илгәрәй дип беләләр. Теге җиңелрәк. Җиңелрәк. Матур яңгырый. Сәхнә исеме. Сәхнә исеме Илгәрәй. Кырылы, нинди сорауларга син гомумән җавап бирергә теләмәс идең безнең тапшыруда? Белмим андый сораулар. Мин яратмыйм. Әгәр килгән икән интервью бирергә, әйдә ачыктан-ачык сөйләшик. Казанда укыдың, әйме? Казан дәүләт педагогия университетында. ТГГПУ бит. Башта син КГПУга укырга кергәнсең. ТГГИ. ТГГИга. Гуманитарный институт. ТГГИга кадәр штеле. ТГГИга укырга кердем. Без балалар бакчасында укып йөрдек анда. Ибрагимовда. Аннары соң 3нче курста булганда безне куштылар. Ни белән тарих, пед, физби, без. Аңлашыла. Кемлеккә укыдың син? Һөнәрем. Мин филолог. Татар теле әдәбият. Шулаймыни? Татар теле әдәбият, түрк теле, ләкин хәзер бөтенләй онытылган. Хәтта гафу итегез укытучыларым, әгәр дә моны күргән булсагыз, ия белән хәбәренә таба алмыйм булсакәдә шул. Сәхнәгә ничек аяк басырга булдың син? Сәхнәгә ул бала чактан булган хыялым, әйтәм ич менә һәрберебезнең бар шундый хыял. Миңа калса, менә мунчадан чыккач без ничибез? Су эчәбез. Дөрес, су эчәбез. Мин чәчемне тарыйм. Чәчемне тарыйм да башта матур иттереп. Әйтәм, Аллага шөкер, җыгып чыктык, чәчен тарыйдыр инде. Икенчесе. И таракны микрофон дип алып, күзгә каршына басып, булганып, биеп, мин әйтәм, шайтырып халык арасына чыгып, җырларга насыйп итсене дигән булды мине үземчә. Һәм менә Амин дигән сәгатьтә туры килгән, 6нчы класста укыганда, сыйныфта укыганда, мине вокал укытучысы күреп, Зөлфия Апанваровна, башта сораган балалардан, сездә матур җырлаучы кешеләр бармы? Бөтен балалар миңа күрсәткән. Мине чакырып алып, вокал бүлегенә йөреп, җырлар яздырып, ул җырлар ничектер аннары радио киңлекләренә барып җитеп, ул вакытны радио киңлекләренә җырлар матур икән, үзләре килеп баралар. Элек замана башка төрле. Соңыннан исемдә булса Нуралиев җитәкчелегендә Сәлам юллыйм дип исемләнгән концерт программалар бар иде, тапшырулар бар иде. Шунда мин 99нчы елда, 2000нче елда микән 9нчы сыйныфта укыйдым мин. Шунда мине чакырып алып, шунда катнаштым. Зур сәхнәгә беренче адымым шунда булды. Аннан күреп алды мине Габделфат абый Сафин. 2000нче елларда мин инде беренче тапкыр белән гастрольләргә чыктым. Аның соңгы кыңгырау дип исемләнгән концерт программасы бар иде. Ул мине шунда үзенең бала чагы шикелле, менә хәзер сез күрәчәксез минем бала чагымны дип мин шул сәхнәгә чыгып, аның белән 2 ел дәврендә эшләдем. Ничек барлыкка килде? Никнейм. Без инде заманча сөйләшәбез бит инде хәйме. Шулай инде Илназ Гәрәев дип сәхнәгә чыгаралар мине. Соңыннан 3нче елда Илназ исемле җырчылар күбәеп китте. Алар бик күп. Беләбез. Хәтта Илнар Гәрәев дигән дә җырчы бар иде. Хәзер ишеткән юк. Бар. Радиога шалтыраталар. Сорыйлар җырны мәсәлән, башка җырчыныкын куялар. Обидно. Мин буларга тиеш инде. Монда мине сораганнар бит дип. Чөнки исемләп әйтләр, мәсәлән, Илназ Гәрәев башкаруында Әнкәй җырын куялмассың икән, инде бәхетегез ташып торсын мәсәлән. Һәм шунда инде минем җырын сорадылар, куйдылар башка кешенеке, нишләргә? И
әйтәлем, Илсаф шикелле, Илсур Сафин. Илсаф шикелле, мәйтәм. Илгәр, карыйм, Илгәр. Илгәр. Что-то яңгырамый. Илгар. Илгар. Анар Илюха. Илюша. Соңыннан инде не? Шунысы кызык шуннан Илюха. Курай радиосында эшләп алдым ич әле мин беренче. Шунда Габдрахим әйтә, Илгәр түгел, әй өстәл ди, Илгәрәй ди булды. Менә шайтырып Илгәрәй пәйда булды миңа. Әгәр дә татар эстрадасы белән шөгыльләнмәсәң, син кайсы өлкәдә үзеңне күрәсең? Шофер? Шуннан? Шуннан? Әйе. Нинди төрдә, нинди кайсы машинада теге автобусларда мондый теге? Дальнобойщик. Дальнобойщик. Әйе, минем әти гомер буе дальнобойщик булды. 25 ел буе дәверендә. Мин белән шулай озак рейсларга чыга КамАЗның панеленә кулларын тотып, шулай итеп теге уртага утырып, әти белән бергә кайтып йөридем. Ул мине 7 яшь тулгач та авылга кайтканда аның озын дилен номеры бар иде. Шунда мине утыртып, алдына утыртып. Димәк, син үзеңне теге дальнобойщик буларак күрәсең, димме? Әйе. Чөнки хәзер дә бүгенге көнгә кадәр дә минем үземнең шоферым юк. Мин үземнең машинада үзем рульдә йөрим. Хоббилар белән, яраткан хоббиң син. Яраткан әллә ни хобби юк. Хобби шул җырдыр инде минем. Җырда, эштә, ләкин күбрәк мин хобби урынына үз җылылыгымны бирергә тырышам гаиләмә. Балаларыма, кызларыма. Алар да киләчәктә зур, тәрбияле, үрнәк кешеләр булсыннар өчен үземнең җылылыгымны биреп, үзем тәрбияне бирергә тырышам. Ә синең Хәлил Җифтең ул иҗат кешесеме? Ул сәхнәгә ничек тә булса бәйлеме сәхнә белән? Сәхнәгә бәйле түгел гомумән, ләкин шунысы миңа яхшы да. Әйе. Бәйле булмагач, чөнки ул настоящий тамашачы. Әйе. Шын бәя бирә. Шын бәя бирә. Ул миңа күзгә карап ди. Бу җыр әйбәт түгел, моны алма. Мин аңа ышанып алмыйм. Аның киңәшен тыңлап алам җырларны һәм шуннан да әлеге җыр хит, мәгънәле һәм халыкка ошый. Соңгы 4 ел эчендә репертуарымны сайлый бары тик минем хатын. Син җыр белән аяк бастың менә татар эстрадасына. Хәтерлисеңме? Ул җырлар күп. Менә беренче җыр белән, менә әйтә алмыйм. Юк, менә как раз Габделфат Сафинның концертларында кайсы җыр белән? Эшләрегез үрнәк булсын, дусларыгыз артып торсын, гомерегез озын булсын, бәхетегез ташып торсын. Безнең вакытлар менә. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Спорт белән кызыксынасың, шөгыльләндем. 8нче сыйныфта укыганда теге тяжелый атлетика була миндә. Авыр атлетика. Авыр атлетика белән шөгыльләндем. Соңыннан варикацияле расширение вен эшләдем мин. Шун дөрес шөгыльләнмәгән. Аннары ташладым тренерны һәм университетта укыганда тагын шөгыльләндем. Авыр атлетика белән. Әйе. Ансы җиңешәрәк кенә инде. Һәм узган елны туктаттым. Туктаттым ни өчен? 19нчы һәм 20нчы ел минем гаиләм өчен бик авыр ел булды. Әле аңа өстәвенә без аның хәтле минем концертлар куйган юк, без куйдык 109 концерт микән? 109 концерт куйдык. Бу октябрь аеннан алып, менә коронавируска кадәр. 9-20 еллар сезнең өчен авыр булды дисең, әйме? Менә как раз таки хәзер син шул турыда сөйләп китә алмассың микән? Нәрсәсе ул белән, нәрсәсе белән авыр булды? Әгәр дә теге теләгең юк инде сөйләргә. Юк, бар бер şey булмас. Туктап калырсың. Onlar без аны. Бар авыр дисең. Сөйләй аласың? Сөйләй алам, әйтәләр бит, кешенең башыннан узмаса, син аны аңламыйсың. Менә без күрәбез Instagram итләрендә бу кеше авырый, бу кеше үлгән. Син аны ничектер бар, карыйсың да җәлләп куясың, онытасың. Үзеңнең башыңа төшкәч, ул башка төрлерәк, мен әйтәм, әнинең әнисе үлде, әбиебез үлеп китте 5 апрельдә, аннары 30 ноябрьдә менә иң курыккан вакыйга булды ул минем. Менә гомумән алганда, без белмим инде безнең Россиядә медицина әрлисем килми, ләкин шуннан да ул бездә бик нык аксый икән, шуңа инандым. Ул яктан сентябрь аенда гына алсак, әтиебез бик нык авырып китте. Әти бер барып карады, аны кире кайтардылар, белмиләр нинди авыр икәнне. Әти әйтә, минем корсагым авырта, ишем авырта ди.
Соңыннан икенче тапкыр барып карадык әти белән бергә. Анда да әтине алып кереп тикшерделәр, карадылар, үлчәделәр. Икенче кеше килде, өченче кеше килде, дүртенче кеше килде. Алар 4 кеше кайдыр кереп тагын киңәшләштеләр, тагын чыктылар. Корсагын тотып карыйлар, үзи төшерәләр, моны ясыйлар, тегене ясыйлар. Аннан кайдыр кул куйдыртканнар да кайтарып җибәргәннәр инде. Кайтарып җибәрделәр инде безне. Мен әйтәм, яра, нож бирделәр, дару бирделәр. Бетә ди, у вас вздутие живота ди, нормально була дип кайтарып җибәрделәр. Өченче тапкыр әти үлем хәлендә, ишмә авырта, улым барырга иде. Мен әйтәм, әти бар шунда, мен әйтәм, кешеләргә әйттем, мин кайтып җитәм, мен әйтәм, мин дә булам дидем инде. Әти барды, карады. И оказалось, что ниша вакытында килмәдегез, бер айга соң калдыгыз, әтигездә авыру. Шулай диләр? Әйе, әтигездә бик көчле авыру. Менә шул теге алдан караган врачлар белмәгән дип әйтим мисың. Бәлки алар белгәннәрдер дә, үзләренә аны җаваплы каласылар килмәгәндер. Алар аны кайтарып җибәргәннәр, кул куйдырып, отказываюсь от госпитализации дип тә, менә шулай итеп алдалап. Әти әйтә, мин үзем улым авырып ятам ди, кая кулымны куйганымны аңламадым мин ди. Шуңнан инде әйтәм ич, танышың булмаса, өстән шакымасалар, сине чибенгә дә теге санамыйлар. Бүгенге көндә. Менә шуңа мин бик нык борчылдым, куркам, хәзер дә больницага барырга бик нык куркам. Аллага шөкер, әтиебез больниста ятканда бик яхшы безгә булышучы, чын күңелдән эшләүче табиблар очрады. Аларга бик зур рәхмәт. Менә бу Обкомский больницада да чын врачлар булды, аларга бик зур рәхмәт, булыштылар. Алар инде чыннан да үзенең көченнән килгәнчә безгә үз ярдәмен суздылар. Шалтыратышып тордык. Алар әтинең гомерен 3 айга озынайттылар. Шул бик зур рәхмәт. Без инде әти белән мин беләдерим әтинең китәчәген, менә иң куркыныч мизгел булды әле тагын. Табиб мине чакырды да, илгәрәй ди, әни белән әтине чыгарып җибәрделәр дә, илгәрәй ди, минем сиңа бик яхшы яңалыгым юк. Әйтәсем килә, әтиң 1 айдан китәчәк. Менә шул әйтәм, ничек китсен дип әйтәм, карагыз, әтинең йөзенә нормально тора, үзе килгән, үзе рульдә килде. Юк ди, ул авыру эләктерсә ди, җибәрми ди кешене ди. Шуңа күрә сезгә бар тик сабырлык һәм әтигез янында булыгыз инде ди. Мин инде өйгә больницадан чыктым да, әти ул нәрсә диләр, әти нормально все борчылма, дарулар алабыз да, мен әйтәм. Ярахет даруларын бушка бирделәр, кыйбат даруларны бушка бирәләр икән, безгә шуңа сөендем. Менә андый берләр дә булып алды. Соңыннан инде әти белән кайттык өйгә. Мин әкрен генә гаиләм белән әниләргә күчтем. Әти янында булырга тырыштым, ашатып, эчертеп, әни белән бергә, әнекәш белән бергә бөтен булган җылыгыбызны бирдек. Теге бар күңел сизә, әти көн сайын әти ябыга, әтинең кәефе юк, ачуы чыга, нервлана, авырый, йокламый. Бер көнне әйтәм, кая әтинең күңелен күтәрим дип, әтинең янына яттым инде, әтигә әйтәм, кочаклады мине, әйтәм, мине кочаклады да. Теге әйтәм, әти исендән бала чакта әйтәм, минем аякларны үзенең аяклары белән кыстырып, мине җылтадыр әйтәм. Теге буладыр шундый мизгелләр яшәй бит. Иртә белән ятканда бармаклы шиметеп ала. Или шиметеп ала. Аяк бармагы белән. Анар берсендә теге бар ишәр безнең бүрек, шундый тигровый бүрекләр, резинкалар. Леопардовый. Леопардовый, шул бүрек кигезгән вакытта резинкаларны тартып колакка җибәрәде. Шул мизгелләрне искә төшереп алдык әти белән. Анар әкренләп теге әтинең белән муен кырыйларын истим инде, үбәм инде әтине. Әйтәм, бу бит иснемий, бүтән кабатланмаячак. Шушыны әйтәм, исте. Әти һичсен ул нәрсә булды сиңа ди. Юк әти, просто әйтәм, шул бала чакта булган мизгелләрне искә төшерәм әйтәм. Алары мин сагынганмын. Без оказывается, хатыным да, балаларым да үсеп килә. Дөньяны онытып барабыз икән әйтәм. Үзебезнең җылыгыбызны сезгә әйтәм, бирә алмаган оказывается дип, менә шул ярак уйлап куйдым мин. Җылатасың. Менә шундый мизгелләр булып алды безнең. Ой, җылаттың, брат. Әтине үйгә кайтып кочакларга туры киләчәк инде. Обязательно кочакла. Әти исән икән. Мин нәрсә дип әйтмәкче булам? Исәннәрнең кадерен белик. Әти миңа гел әйтәдер, улым ди, әйттең икән эшлә, бар, бер качанда теге кая гына күп меңләп акча түләсәләр дә, ул банкетыңны калдырма, кешене рәнҗетмә дип әйтә торган иде. Хәзер 30 ноябрь килеп җитә, банкет әтигә тагында авыррак инде. Әтем әйтә, мин синең янда калам, мин банкетка бармыйм, башка кешегә бирәм. Тотып алды бай кулымны. Улым, банкетың бар икән, борчылма, мин китмим. Миннән башка мине күммәячәкләр. Синнән башка мине күммәячәкләр. Борчылма, син барып кайт эшләп. Аннар әле яшәп утырыбыз. Инде шулай әкренне мин киттем банкетка. Банкетны 3 сәгать алып баргач, телефоныма сообщение килеп чыга, әтиң үлде. Калган 3 сәгатьне миңа ничек тә булса елмаеп, халыкның күңелен күреп алып барырга туры килде. Мин моны көч хәл белән йөреп чыгып, Лениногорскидан
бер сулышта 300 километрны кайтсам, өйгә керсәм, әтине инде безнең зал ортасына яткызганнар, ак простыналар белән каплап, инде мин әтинең аякларын тотып, аны үбеп, кочаклап, әкрен генә чыктым урамга. Шундый бер фикер бәрелде башка. Чыннан да кеше әйтәм, шәрә килеш туа, шәрә килеш китә, ә менә аның җыелган малы кемгә каласын? Менә без бит мал өчен көрәшәбез, мал дип туганнар белән әрләшәбез, мал бүләбез, как будто әйтәм, бөтен әйберне үзебезнән алып китәбез. Мин соңгы менә әти үлгәч бик нык үзгәрдем дисәм була. Чыннан да беренче планга ярамый беркайчан да малны куйра. Беренче планга кирәк куйырга гаиләңне, балаларың үсеп килә, аларга җылы бирергә кирәк. Мал дип көрәшмә, саулык, сәламәтлек булсын, юкка нерланып йөрмә. Бар тик сабырлык һәм инде тыйнаклык һәм үз эшеңне яратып эшләргә һәм гаиләң янында булырга кирәк. Синеңчә менә артист эшчәнлегенең кыенлыгы нәрсәдә? Иң беренче чиратта акчаң булырга тиеш инде. Акчаң булмаса, ты никто. Шулай дисең. Да, акчаң булмаса, син беркем түгел. Сәләтле менә сәләтең булса, юк, синең акчаң юк, ләкин син бигрәк сәләтле. Ну, белмим менә ус, смотря нинди сәләт инде. Әгәр син шушы кадаклар, юк, әгәр син шушы кадакка карап торасың, һәм күзең белән чыгарасың, әйме, кадакны күзең белән. Әйле килесечә кагасың. Әйле кагасың. Менә ул сәләт. Анда инде сине, сине вообще. Нәрсә акча бирә башлыйлар. Сиңа фокуслар показываешь. Теге нинди генә мотор җырласаң да, сине танышың булмаса, акчаң булмаса, сине белгән кеше юк. Менә тамашачы бүләк иткән сиңа иң оригиналь бүләк. Иң оригиналь бүләк. Иң оригиналь менә сиңа ошаган бүләк менә. Миңа бүләкләр бик күп бүләк итәләр. Теге һәрберсе кадерле. Аны бит тамашачы, аны бит тамашачы үзе яратып, хөрмәт итеп. Менә соңгы концертта миңа 3 литрлы банкага чын бал бүләк иттеләр мәсәлән. Бу Башкортстандамы? Юк, монда Казанда. Казанда, Башкортстанга концертларына чыкканым юк минем шөгыльмен. Белмим, шакыралар, яшерим атырын түгел, күрсәтә алам переписканы. Юк, без шарабыз андан түгел. Көн сайын язалар, шалдарда ничә баш кирәк үпкәлиләр. Нишә менә, нишә бәйе? Анда да татарлар бар бит. Безнең татарлар. Беренчедән анда булай гына кирип бәреп эшләп булмый. Анда администратор булырга тиеш. Концертларны оештыручы. Әгәр дә чын мәгънәсендә шушы концертларны оештыручы чыгып, гәрәйдә кызыгышы менә шушы төшләргә барып карыйк, дисәләр, Татарстан белән якын булган ниләр. Мин барып кайтам. Син үзең тәнкыйтьне ничек кабул итәсең? Ашы чыгып ала. Ул нормаль күренеш. Ул булырга тиеш. Тәнкыйть, мине тәнкыйтьләр, мин башта спорлашып алам. Җавап бирәсең, әйме, кайтарасың. Уйламыйча җавап бирәм. Аннары соң өйгә кайтам. Вывод ясыйм. Торып тора әле әйтәм, чыннан да ул миңа дөрес әйткән. Шалтыратам. Алла дустым, синең сүзләрең хак иде. Шулай шалтыратканың бар име? Бар. Шул тигез тәнкыйтькә дип инде, әйме? Әйе. Роле Салават Михайлов та шулай дитәдер. Синең сүзләрең хак. Менә шулай дип әйтәләр. Тагран безнең әлеге вакытта заманча инструментыбыз инде. Менә андагы хейтерлар белән ничек көрәшәсең син? Аңлый теге җавап та бирәсең, бар бәлки синең үзең теге бер ысулың бардыр шундый. Берсендә шундый бер ни яздылар әти үлгәч. Менә әтигез үлде, ә сез җырлап йөрисез. Хәзер шатлыгыннан җырлап йөрисездер инде. Бөтен әтигез җыйган мал сезгә калды бит ди. Менә шундый әйберләр язалар. Андый хейтерларга минем болай күрсәтәсем килә менә. Менә нишәп теге кыска дисең инде, теге пешергән татарча булган. Сүннәткә утыртылган кичкенә генә. Ул хейтерларга менә мин сезгә күрсәтәм. Алай язарга ярыймы инде? Мәгънәсезләр. Язып карагыз әле миңа да шулай дип. Язырлар әле күрәсең. Андый кешеләрне кыскартылган париянсыз язганда. Андый ниләрне мин теге бу кеше бәхетсез. Бу кеше бәхетсез, андый кешеләрне жәллим. Давай әйт. Бу кешеләрне жәллим, алар бу дөньяда бер нәрсәгә дә ирешмәгән. Алар бары тик кеше бәхетенә сөенә белмичә, алар вампирлар шикелле шайтсин суырып яталар. Энергетический вампир. Шуннан удовольствие алалар. Шушы вакытка ирешелгән иң зур уңышларың бармы синең? Бар. Кайсысы? Концерт куйдым бик күп. Клип төшердек. Бу инде бу чыннан да шушы ирешкән әйбер. Бу иҗат белән бәйле. Концертларыма яшырмадыр түгел, кайдыр тулы килә, кайдыр тулы түгел, ләкин узган елларга караганда концертларыма тамашачы күп килә башлады.
Үйләнгән бит. 2 кызым үсеп килә, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Адиләм 2нче сыйныфта укый. Камиләм балалар бакчасына йөри. Менә 5 яшь тулды. Чытыр чавып, йөгереп. Зурысы ничә яшь? 9. 2нче сыйныфта укый. Әйе, 2нче сыйныфта укый. Так, Милкәдә шулай. Так, кичкенәсе? 5 яшь. 5 яшь, Милкәдә 4 яшь. Балалар бакчасына йөрәме? Йөри. Почти одинаково барабыз, әйме? Ничәнче ел үзе? 86. 80, 84. 2 яшь. Чү нормально. Әйбәт. Ничек дип әйтәләр әле? Ювелирлар? Ювелирлар синең 2 кыз. 2 кыз. 2 кыз. Все, менә ювелир. Аллаһка шөкер. Рәхәтләрбез. Син чутым ала дип йөриләр. Юк. Малай булсын инде, Алла бирсә. Булыр. Менә миндә йөрим инде. Матурым, малай ясый. Зинхар өчен. Әйдә, СМС. Тамашачылар алдында сырымнан язырлар. Ну, булдымы малай кыз дип. Әйе. Берәр артист белән низакка кергәнең булдымы? Мин гомумән әрләшергә яратмыйм. Мин теге зур бер проблема чыкса, мин качырга торам инде дөресен. Ну, юк. Лучше промолчать дисең. Да. Нәрсәгә? Икесе дә кызган, эмоцияда син кысылып туктатырга яратам. Кирәк туктатырга, чөнки анары китә аларның тагын да хуже. Әйе. Шонкыр әтеге мин яратам справедливостьны. Вакытта татар эстрадасы угалы вакыйгаларга бигрәк бай инде. Ул юк, мен ничек теге әйтергә дә белмим. Бәлки без теге урыс эстрадасыннан алабыз инде, әйме? Темаларны. Әлбәттә, бүтән кеше шуннан тартып суырып эшли. Бүтән әйберне шуннан тарта. Пак копирка диләр. Клипта, җырда хәзер шулай, пиар уже шуннан киреп китте. Менә. Онытмагыз, татар эстрадасында эшләүче коллегаларым. Без татар культурасын үстерергә тиеш. Гомумән алганда артист должен быть теге, ничек әйтәләр, менә әйтәмеш, недосягаемого уровня дип әйтимез соң инде. Ул артист должен быть как эталон. Сәхнәдә только должен быть. Всё. Сәхнәдә. Чтобы его потрогать, ты должен хыялланырга, мечтать. Майкл Джексоннар шикелле алыйк. Менә Майкл Джексон гел сәхнәдә. Аңа бүтән кагылып булмый бер кая да. Ул артист. Син хыялланырга тиеш. Аннан үрнәк алырга тиештең. Аның шикелле сөйләшергә тиештең. Вот. Мин аңладым, Без барыбыз да әйдә, төшәбез, әйдә. Ул менә чиктер. Алгырасың, бәлки ул татар теге артистларында хас булган ибре. Бәлки шулдыр да, белмим. Ну, теге ничектер теге туганлык хисе менә бар. Туганлык хисе. Юк, син аралаш, сөйләш. Но иногда перегибаем просто палку. Реально син. Бар андай ирләр. И менә татар эстрадасында булган проблеманы халыкка чыгармагыз. Опа, менә сөйләшеп алдык әле туршының турында. Ул әйбер булырга тиеш түгел. Менә мәсәлән, Ландыш белән Ирке арасында булган низа, әйме? Син аны күзәтүче буларак бит инде, күзәтеп тордың, әйме? Бары тик кырыйдан гына, әйме? Мин дөресен әйтәм, күзәтергә менә, валлаһи дип әйтәм, күзәтмәдем дә, тыңламадым да, хатын әйтеп кенә бер-ике тапкыр карадым. Хатын әйтеп, кара инде ди, хатынга кызык минем. Ул бит хатын кыз. Нәрсә булганын белергә кирәк. Мен әйтәм, матурым, нәрсә булса да, ничек булса да, ахыры яхшы булсын, дуслашырлар мен әйтәм. Это их проблема. Но бер хата, мин ир буларак, аларга катнашырга тиеш түгел. Хатын кыз арасында ир катнашырга тиеш түгел. Хатын кыз үзе безгә решай. Юк, син артист буларак, барыбер нинди дә булса, син шул татар эстрадасының әгъзасы буларак, нинди дә булса менә киңәш бирерин, әйме? Үз фикереңне барыбер. Ландышны хөрмәт итәм. Бик акыллы, уңган, тыйнак ана. Әйе. Җырлары хит, матур җырлый. Иркәне хөрмәт итәм. Нәрсәгәле? Шулай ана. Хитлары бар. Аннан тыш әле ул бик үҗәт һәм үз моратына ирешә торган кеше. Әйе. Менә шул. Һәм әйтәсе килә, что мишәрлек һәм тагын бер әйтәсе килә, она не повелась нигә менә бу провокация. Менә шуны сорамакчы идем. Син әйтәсең, не повелась, әйме? Бу синеңчә дөресме? Әллә инде нинди дә булса җавап кайтарырга тиеш. Барыбер җавапсыз калдырырга тиеш түгел бит инде бу ситуацияны. Мин үзем белән шундый ситуация булса, әлбәттә нәрсә әйтик, хәзер әйтәм, мондый ситуация булса, минем белән мин шулай озак җавап кайтармас идем. Мин вывод ясыйм бит. Әгәр дә мин хаклы икән, әгәр дә мин эшләгән әйберләрем өчен җаваплы икән, дөрес әйбер эшләгән икән мәсәлән,
Нәрсәгә мин ишеп йөрткәм дә җавап кайтарып торырга тиеш әйтәләр миңа. Но анысы шулай. Халык алдында. Әйе. Килсеннәр концертларыма кем тели? Менә пия. Но бу бит инде. Менә кемнәр тели? Әйе. Минем Әйе. фикеремне ишетәсе килә. Килегез концертларыма. Шунда барысын мин сезгә ачыктан-ачык сөйләячәкмен. Нәрсәгә Инстаграмнан камерага чыгып сөйләргә? Иң мөһиме, мин бик шат булыр идем әгәр дә Ландыш белән Иркә дуслашкан булсалар. Мин Алар үзләре утырып, кара-каршы утырып, сөйләшеп мактый. мин ләкин менә тагын бер ачуым гына чыкты. Бу миңа зинһар өчен ачуламагыз, мине теге дошман итеп күрмәгез дип әйтәм. Но башка артистларның шулай камерага чыгып нәрсәдер сөйләүләре. Мин ул булай эшләде, ул тегелә эшләде. Ләлә. Бу синең фикерең. Минем гаршугыма утырып нитте. Дөрес әйбер түгел инде. Бу минем фикерем. Дөрес. Синең продюсерың бармы? Юк. Керек түгел син. Син үзеңә продюсер. Бердә, әйтә алмыйм инде. Хаталар бик күп эшлим әле. Но на своих ошибках хочется. Ну, җырчы кеше барыбер җырларга тиеш. Менеджер итәргә тиеш. Видео булырга тиеш. Әйе. Реклама. Мин монда үзем барысын эшлим әлегә. Звук, свет, всё моё. Грубо говоря, инде менә бөтен программалар, концертлар. Но менә быелгы Колыңнан килә икән инде, димәк, эшлисең инде. Эшлим инде, ләкин авыррак әзрәк. Әлбәттә. Шунысы бар. Ләкин Аллага шөкер, менә быел мин яңа төркем җыйдым. Әлеге төркемнән әкрен генә эшләп киләбез. Ну, яшьләр инде әлбәттә күбәйберне аңламыйлар. Инде әзрәк аларга акча исе керә башлады, бузыла башладылар. Бузыла башладыгызмы? Әйе. Шуңа күрә Тотырмын. мин бер кайчан да кешене тәнкыйтьләмим. Эшләп алды, бик зур рәхмәт. Китәсең килә икән китәсең, но миннән киткән кеше кире әйләнеп кайтмый. Синең шәхси уңыш рецептың бармы? Ишектән кертмиләргән, тәрәзәдән кер, тәрәзәдән кертмиләргән, чердактан кер. Анда Бу Иркә бул. Иркә бул. Син үзеңне башкаларга үрнәк итеп куя аласыңмы? Ой, белмим әйтә алмыйм. Үрнәк. Барысы да шул сораларны, ой, белмим. Юк. Сез хәритәс бит инде аны әйтәсез. Ну әйтимме соң? Ну, мәсәлән, мин гел әйтәм, үземнең төркемдәге кешеләргә, сез миннән үрнәк алырга тиешсез. Минем дә эшләүче төркемдәшләреме? Әйе. Миннән үрнәк алырга тиешсез. Нишләп? Сәхнәдә ничек басып торырга? Ничек аралашырга? Минем киңәшләремә колак салырга тиешсез. Кайда басып уйнарга, кая барырга, кайда баш игергә, кайда сүз әйтергә, кая нәрсә кабызырга, сүндерергә. Менә сез анысында мин әйтеп эшләсәгез, безнең иң көчле команда булачак. Һәм төркемдә кайбер кешеләрнең шуңа ачулары да чыгып ала инде. Кто-то такой, кемдер китә хәтта, әйме? Кемдер китә. Шыдый алмыйча инде. Шыдый алмыйча инде. Гафу итегез, мин сезнең теге әтигез булып, авызыгыздан сөт имезеп торырга тиеш түгел. Әйе, безнең сөйләшенгә дисең, әйе. Заманында Роберт, без барыбыз да бушка эшләдек. Әлбәттә. Мин бүгенге көнгә кадәр дә әле бушка эшлим. Әйе. Безне шул чыныктырды. КВНнарны ал, концертларны, конкурсларны әллә кайларга, ерак җирләргә барып, җырлап, ашамыйча КВНнарда катнашып. Әйе, үзебезнең акчага барып үзем. Хәзер мин 1500-га 2000-гә барсам барам, бармасам юк. Минем ставка 3000, 4000 дип утыралар яшьләр хәзер. 1-2 ел укыйлар да. Шулай бит инде. 1-2 төштә туй алып баралар да. Без элек алай әйтмәдек, әйме? Yeah. Бармы? Бар, киттек сө. Күпме түлиләр? Әгәр дә мине җырчы алса, мин уже шат. Әйе. Синтезаторда басып торса, мин уже герой. Әлбәттә. Миңа акча кирәк түгел. Менә синең кыюлыгың нәрсәгә җитми? Миңа ачуланырлар дип куркам, менә шунысы бар әзрәк. Ничек монда кыюлыгың бар бер менә кем ачулана сиңа менә? Нәрсәгә? Менә сорыйм, эшлим, әйтәм, әйдә дип, алар миңа үпкәләрләр, миңа ачуланырлар. Минем турымда алар телсенсез сөйли башларлар. Шуннан куркасың. Әйе. Нәрсәгә куркырга? Белмим менә. Әгәр дә хак икән, әгәр дә дөрес икән. Әйе, ансы килешәм, беләм мин аны. Ну, барыбер менә шундай бер булып ала. Ул минем белмим, яны бетергә Эштәге тәрбиядер инде, ул ни. Бәлки, әйе. Ниндер теге бер Әти-әни биргән тәрбия. Менә дөрес тә инде. Белмим, менә ул тәрбияне бирмәсеннәр миңа. Миңа бирсеннәр идер. Мәктәптә дә шундый программа кертсеннәр. Бүген көндә косинус белән ниләрне табырга түгел, әншек дөрес акча эшләргә, телләрне өйрәнергә. Банкта система менә шуларны һәм офшорларга күчерергә ничек? Әйе, һәм ничек итеп кеше белән аралашырга. Татар милләте өчен кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең син? Ул Хәния Фәрхи. Ул минем өчен үрнәк җырчы. Сәхнә тотышы, сөйләме, сөйләгәндә дә ул туганнар, шуны матур итеп сөйләдерә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларым.
Сезнең якка зарыгып, сагынып кайттым. Шулай дип. Сыгып Әйе, һәрбер җырым сезгә. Шулай сөйдерү ул. Шыгалар җырлар. Сәламсызлар, хәлләр җай. Бар, әйдә бир киттек. Опа, илля. Яратман блогерлары. Мен карыйм нене, Робертны, беләсеңме шундый? Юк. Роберт, белмисеңме? Кем икән ул Роберт? Ну, теге җырчылар белән машинага утырып, җырлап, теге сөйләшеп йөри. И 80-90 тыңлар. Аңладың? Син яхшы уйныйсың. Син яттың мине. Юк, шунда Кешенең алай җавап кайтарганы булмады. Дутны карыйм мин. Дут менә. Дут. Ага. Дут. Дутша. Молодец, теге сөйләшә белә. Син күпме аласың? Айна санаган юк айна. Алып кайтам акчаны, полкага куям, шунда полка. Кичтә дә ята ул шунда, хатын килә дә ала. Хатын килә дә, кызлар килә дә ала. Юк. Кызлар килә. Булырга мөмкин айына 0, булырга мөмкин айына 500 мең. Инде машинада йөрисең? Шкода Кодиак. Ошый машина. Бик яхшы бәя белән алдым яна, арзан бәя белән. Кыйбаты ул чыккан вакытта әле бәяләр бик неопределенный. Тотып алдым яна. Шкода Кодиак. Төрле провокацияларга без бик бирешмик. Безне төрле яктан сыныйлар. Электә безне бик каты сынаганнар, тарихка күз салсак, без бирешмәгәнбез. Бирешмик. Барыбызга да шушы дөньяда җир җитәчәк. Артык нервланып йөрмик. Бергә булыйк, мөһиме, бердәм булыйк. Бер-беребезне кимсетмик. Бер-беребезне рәнҗетмик, начар сүзләр әйтмик. Миңа 96 яшьлек бер әбиң әйтә торганы. Озын гомерле буласың килсә, сәхнәгә менеп әйтте 96 яшьлек әбиң. Эш әйбереңне үтә. Туган нигезеңне онытма. Туган җиреңне, туган избаңны, өеңне аны ташлама. Анарсы икенчесе хатыныңа тугры бул. Һәм өченчесе юкка нерланып, күршеләрең белән, дусларың белән әрләшеп йөрмә. Шушы әйберләрне үтәсәң, барысы да яхшы булачак. Сау сәламәт буласың, нерланмыйча йөреп, һәм дөньяң да тигез булачак. Без татарлар онытмыйк. Без культураны алдынгылар рәтендә алып баручы кешеләр. Менә. Хөрмәтле дуслар, инде шушы каяндыр килеп чыккан коронавирус мол, пневмония әйтеп бетергесез, ул өстәгеләргә билгеле, без белеп бетермибез. Шулай да концертларыбыз безнең шиктерелде әзрәк, графикларыбыз үзгәрде. Шулай да Instagram битләрендә барлык информация чыгып бара. Менә 22 мартта буласы концертым минем көчтә 27 сентябрьгә. Бер яктан караганда кызганыч, икенче яктан караганда бу бик яхшы, чөнки сез инде билетларны сатып алгансыз. Сатып алынган билетларыгыз акчасы инде онытылган. Бушка кирдем дигән сүз. Шулай бит. Һәм өченчедән дуслар, ул көнгә мин тагын сезгә 3 яңа бик матур мәгънәле җыр әзерләп киләчәкмен. Әйдәгез, 27 сентябрьдә Казанда Гафлат Тукай исемендәге филармония концертлар залында без сезнең белән очрашырбыз. Иң мөһиме сау сәламәт булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт. Амин. Амин.